1950 yıldan özünün çıgışların kichkine gene partiyalardan başlap her spektakldan spektaklga öse bargan artist 1977 yılının 29 iyununda SSSR'ның халық артисты деген ismге лайык була. Халыганы ихлас күңелдән җырлавы, үзенә таләпчән булуы, музыкаль әсәрдә сүзләргә айрата әһәмият бирү өчен, гражданлык, патриотизм тойгыларын анык әйтеп җырлый белгән өчен яратты. Җыр романсларында ул тирән фикерләрен салып, уйланулар белән җырлый. Аның лирик җырлары да ифрат үзенчәлекле яңгырый. Niga ben min